Апаста гади генә бер вакыйганы да төрле төсмерләр биреп, зур бәйрәм, киң колачлы тантана итеп эшли беләләр. Моның өчен аларда күп еллык тәҗрибә дә, үз эшенең белгечләре дә байтак. Район авыл җирлекләрендә 55 авыл мәдәният учагы эшләп тора. Һәрбер җирлектә кимендә бер фольклор ансамбль эшли. Я фольклор, я вокалол, я бию ансамбле ничек кенә булмасын, әмма ләкин алар менә шушы үзебезнең милли гореф-гадәтләр кысаларында эшләргә тырыша күбрәк. Бүген чыннан да биредә җитди чара. Район мәдәният йортында милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына старт бирү көне. Мәдәният йорты файсында чын дуслык бәйрәме бара. Безнең Апас районында шулай күп илләрдә халык яши, урыс, татар, чуаш. Шушы күргәзмәбездә инде остаханәләребездә аларның бөтен гореф-гадәтләрен күрсәтергә тырыштык. Бабайларыбыз, әбиләребез нәрсә белән шөгыльләнгән, май катканнары, менә шушы сөтләрне ничек чыгарганнарын, аннан соң агач эшләрен ничек эшләгәннәр булар, барысы да менә шушы безнең файда сурәтләнде бүген. Сер түгел, бүген авылларда әби бабайлардан калган кәсеп белән шөгыльләнүчеләрне бер кул бармагы белән генә дә санап була. Апас мәдәният йорты файсындагы оста куллар мәйданчыклары зур ярминкәне хәтерләтә. Үтәмеш авылыннан Фәрит Салахов агачтан ниләр генә ясамый, эш коралларында үзе эшли. Мен үзлегемнән өйрәндем, ничек эшләргә, китаплардан карап. Шулай киттаннар шап китте. Dostlar sıraya başladım, ya yasak bir ele bulay deyip, mine mısın bu cağında takta kesip bulay birler, yaşıkseler neler, bulay elinip tarğanda indi, matır bulup durar. Үтәмештә хатын-кызлар да кичләрен авыл клубына җыелып, кул эшләре белән шөгыльләнә икән. Эшне оештырагына белергә кирәк шул. Кул эшләре белән дә утырабыз анда, җавлык бәйләргә дә өйрәнәбез. Бик күңелле, лайфхаклар да күрсәтәләр, апалар. Бик күңелле үтә кичләрбез. Бүген монда осталарның эше белән танышырга гына түгел, эш коралын алып, үзеңә дә эшләп карарга була. Әбием җанында кайткач, шушындай тохаракта бездә тузлап караганым бар. Мин аны бик Онытылмаганмы? Онытылмаган. Мин аны кулларны уйнатып кына шушылай әбинең әйткәннәре исемдә. Теге шакмаклар турасы баграк булсын өчен кәбездә шакмаклар шулай иттереп. Әмнә булары районның иң уңган камыр басу һәм тыкмаш кисү осталары Лилия Җамалиева белән Гөлназ Миңнуллина. Андый чакта кулларына күз иярмидиләр. Килен төшергәндә дә, киленне сынаганда да, тыкмаш индереп караганнар, һәм җәймә астына шулай яшеп куйганнар да, укый алсам, килен оста уңган булган. Тыкмаштык нәзеклегенә карап, киленнең уңганлыгын сынаганнар. Тыкмашны бастыр алып кисер алдыннан иң беренче алданрак басып куярга кирәк камырын. Аны алданрак басып куйсаң, үзләнә тора. Үзле камырны җәергә дә рәхәт, кисергә дә рәхәт була. Урта Балтай авылы мәдәният йорты мәдәни чаралар оештыру белән бергә Украинада хәрби операция башланган көннән бирле яу кырындагыларга ярдәм акциялары оештыру, алар өчен токмаш, сахарый әзерләп җибәрү, шәм ясау кебек изге гамәлләр белән дә шөгыльләнә. Яшь апалар, яшь ханымнар белән берлектә солдатларыбызга 2 көн буе 200 йомыркадан тыкмаш басып кистек. Менә бу бала арбасы 1946 елда эшләнгән. Апас ягында аны күмә дип йөртәләр. Ул хәзерге заман бала коляскаларының бабасы була инде. Минем үземнең сеңлем 66 елны туган сеңлем шушы күмәдә үсте инде. Без аны шушы күмәдә тартып йөрдек. Хәзер без менә Апас районының Әлмәндәр авылының иң оста чигүчеләре янында. Кызлар әйтегез әле, кайда чигәсез? Клубка җыеласызмы? Өйдә җыелып, кич утырып сөйләшеп чигәсезме бу эшләр турында? Әлмәндәр мәдәният йортында оста куллар түгәрәк эшли. Без шунда үзебез җыелышабыз. Һәм шунда инде чигүләр дә чигәбез. Үзебезгә сәхнә күлмәкләре инде, сәхнә киемнәре кирәк булган вакытта да үзебез үз кулларыбыз белән тигәбез. Сөлгеләрне инде без махсус сабан туйларда батырлар өчен чигеп хәзерләп куябыз. Һәм сабан туйында җиңүчеләргә инде ат чабышларында катнашучыларга бүләк итәбез. Апас районында берничә ел элек бик үзенчәлекле бәйгегә нигез салганнар. Биредә ел сайын районның иң яхшы клуб җитәкчесе дигән конкурс уза. Бу инде аларның клубларында йөргән формированиеларда түгәрәкләрдә кемнәр шөгыльләнә. Без инде аерым жюри барлап, шуларны барып, карап, нәтиҗәләрен чыгарып, менә шулай итеп йөрдек. Һәм инде менә бүгенге бәйрәмдә аларның иң-иңнәренә чакырып, хәзерге сәхнәдә бүләклибез. Быелгы бәйгедә Әҗем авылы мәдәният йорты җитәкчесе Гөлнара Сәгыйддинова җиңүче дип игълан ителде. Чара район авылларыннан килгән иң оста үзешчән сәнгать осталары концерты белән тәмамланды. Манзара тапшыру өчен Апастан Рамис Сафин.